дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә Пәйгамбер саллаллаһу Муслим җыентыгында Абдулла ибн Мас'удтан риваят ителгән хадистә сорарга кушты безгә ничек итеп: Аллаһумма инни ас'алукал худа ват-тука вал-афафа вал-гина. И Раббым, дөреслектә мин синнән һидаят сорыйм. Ягъни туры юлдан алып баруны сорыйм. Ват-тука, тақвалык сорыйм. Ягъни тақва булырга. Һәм нәрсә өченчесе? Гыйффәтлек. Ягъни гөнаһлардан, харамнардан тыелырга җиңел әйтсәң иде. Чөнки кайбер кеше гөнаһтан, харамдан бик җиңел тыела. Чөнки аңа Аллаһның ярдәме бар. Ә кемгәдер инде бик авыр. Һәм менә бу дугада безгә ярдәм итәчәк шушы фәхешлектән, бузык гамәлләрдән тыелырга. Вал-гина, гына инде байлык. Ягъни мохтаҗ булмау. Акчага, кешеләрнең ярдәменә хаҗәтебез төшмәү.